Assalamu alaikum muhterem millettaşlarыбыз. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә, гореф-гадәтләребезне, туган телебезне саклап калу өчен шактый эшләр башкара. Алар белән без сезне дә таныштырып торабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта Кырымда Гали Мәҗитовка хәтер тактасы куелды. Халкым дип, илем дип, янса әгәр пәк күңелем, кечүне көнмәк демәк юкка, үтмәгән бу газиз гомрем. Алтай Республикасында җан исәпкә әзерлек. Биредә милләттәшләребез шактый аз. 2010 елгы җан исәп мәгълүматлары буенча Алтай Республикасында 414 татар көн күрә. Ишау мәчетләрендә татар теле курслары башланды. Башта тел белән таныштырабыз, татар телен, аның фонетик үзенчәлекләрен аңлатабыз. Галимә җәмәгать шәкилчесе Гөлсифа Бакиева. Әле дә отдельный музей юк Себер татарларыныкы. Амында именно Төмән өлкәсендә 200 мең ашу Себер татарлар яшәй. Симбел фильмын төшерүчеләр Ташкентта. Мин уйлыйм, бу Татарстан өчен бик зур тәҗрибә һәм үрнәк. Чөнки бу әле Татарстанда беренче халыкара проект булды. Кырым Республикасында яшәүче милләттәшләребез тагын бер күркәм гамәл кылды. Каһарман Гали Мәҗитовка хәтер тактасы куелды. Әлеге чарада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация катнашты. Анда безнең төшерү төркеме дә бар иде. Зур вакыйга урыннан Ләйсәнә Садретдинова репортажы. Истәлек тактасы Кырым Республикасы Ялта шәһәренең Гали Мәҗитов исемен йөртүче урамдагы йорт диварына куела. Тантана башланганчы без каһарманның якыннары, эшен дәвам иткән хезмәттәшләре, милләттәшләребез белән аралаштык. Очень приятно, очень хорошо, что вы приехали, представители Татарстана, и что наши власти города организовали вот эту, как говорится, улицу назвали, и вот сейчас откроют доску в честь названия. Конечно, очень приятно. С Гали Ахметовичем связаны у меня и годы молодости, и годы воспитания молодежи. Хочу сказать, что человек очень скромный, очень собранный, очень ответственный, никогда не выпячивал свою награду, но носил ее с гордостью и достоинством. Очень любил Ялту, почти 40 лет здесь прожил, 33 года, вы знаете, отдал Красной Советской армии. Героический человек, 183 вылета боевых бомбардировщиков, старший штурма. Это чего-то стоит. Здесь 3 школы. Одна школа и 2 там. Дети будут каждый день хотеть и смотреть. Я бы считал и посоветую провести такие уроки, чтобы дети знали по улице, какого человека они ходят, именем какого человека названы. Обязательно. Мы выступали одним из инициаторов этого мероприятия. И на сегодняшний день в знак благодарности нашим предшественникам подразделения ДОСААФ России «Караульщики» находятся у памятной доски. Истәлек тактасын Гали Мәҗитовның улы ачты. Была какая пасмурная погода, открыли доску, посмотрите, какое солнце светит. Это действительно Господь говорит, что мы делаем благое дело. Очень здорово, что сегодня здесь присутствуют наши юноармейцы, наши кадеты, которые сохраняют эту память и которые будут нести ее дальше. Действительно, событие знаковое, и оно показывает, что в нашем городе, в нашей стране чтят память героев войны и передают это наследие нашим потомкам. Ну, это большое событие. Прежде всего, это память героя, который не просто прославлял нашу страну, но он ее защищал. И я думаю, что это большой символ дружбы между двумя республиками. Мәҗитов Гали Әхмәтулла 1912 елның 14 августында Башкортстанның Ярмәкәй районы Яңа Шахи авылында туа. Эшчеләр факультетын тәмамлый. 1933 елдан Кызыл армияда. 1939 елда Совет гаскәрләренең Көнбатыш Украинаны азат итү походында, 1939-40 елларда Совет-Фин сугышында катнаша. Бөек Ватан сугышында 1941 елның 22 июненнән.
Гали Мәҗитов 1944 елның мартында дошманның тылына бик эшкәре кирип, аның хәрби сәнәгый үзәкләрен һәм гаскәрләр тупланмаларын бомбага тоту өчен 183 сугышчан очыш ясый. Шулай итеп дошманга шактый зур зыян сала. Сугыштан соң кыю очучы СССРның кораллы көчләрендә хезмәтен дәвам итә. 1993 елның 30 гыйнварында вафат була. Ялтаның иске зиратында җирләнгән. Его не стало, мне было уже 20 лет, то есть как бы уже я была уже взрослая, знала, горжусь. Вот какой он? Таких вообще людей не существует, честно. Он был замечательный, спокойный, ответственный. Не забывайте никогда заплаченную ими цену. Храните в памяти, тогда не обесцените победу. Halkım için aksın kanım, vatan için yansın canım, dağlar için yürek yesin, dengizlerim ruhum silsin. Halkım deyip, ilim deyip yansa eğer pek köngülüm, hiç ünükünmek demek yok ka, ütmegen bu gaziz gümrüm. Зур горурлык Ялта шәһәрендә, Кырымда шуңа татарның бийек шәхсе Советлар Союзы герое Гали Әхмәтович Мәҗитовның урамы ачылу, бу тарихыбыз, бу Россия өчен бердәмлек һәм халыктан да зур горурлык. Йөрәктә, күкрәктә халыктан да зур горурлык. Менә безнең бийек ватан сугышының бетүенә 76 елдан соң да менә шушы үзебезнең геройларны табып, аларга урам исемнәре бирү, элмә такталары үлү, китаплар чыгару, фильмнар чыгару, менә Карагызын Дивитаев турында Татарстанда яңа гына кино чыгып, халык тагын каратты. Шуңа күрә безнең буыннар алышына тарих ул мәңгелек. Шуңа күрә аны һәр вакытта да киләсе буыннарга истәлек итеп, һәм бу беренчедән бит инде тарихыбыз, икенчедән бийек җиңүсебез һәм шуларга тәрбия биреп, алга баруның төп мөнәсәбәтләре менә шушы. Ялта шәһәрендә Бөек Ватан сугышы ветераны, Советлар Союзы каһарманы, милләттәшебез Гали Мәҗитов урамы бар. Менә без хәзер нәкъ шул урамнан атлыйбыз. Инде аңа багышланган такта ачылды. Киләчәктә нәкъ менә шушы урында Гали Мәҗитовның бюсты торачак. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Ялта шәһәре, Кырым Республикасы. Жан исәп башланырга бер атна вакыт калды. Бу уңайдан без Алтайдагы татарлар турында сөйләшүләребезне дәвам иттерәбез. Соңгы ике халык исәбен алу вакытында милләттәшләребез саны берникадәр кимегән. Алтай дигәндә ике төбәкне күз алдында тотарга кирәк. Алтай Республикасында 46 кешегә, Алтай краенда 2000 тирәсе татарга азайганбыз. Ни өчен? Сәбәпләре нәрсәдә? Һәм бу жан исәптән нәрсә көтәргә? Алтайдан Айзат Шаймарданов. Таулы Алтай шәһәре. Бу Алтай Республикасының баш каласы һәм бу төбәктәге бердән-бер шәһәр. Биредә нибары 60 мең кеше яши. Бөтен республикада исә нибары 220 мең генә. Бу Татарстанның Түбән-Кама шәһәре кебек дигән сүз. Инде территориясына килгәндә ул Европаның, Дания, Нидерландлар кебек илләрнең җирләреннән 2 тапкырга зуррак. Биредә милләттәшләребез шактый аз. 2010 елгы җанисәп мәгълүматлары буенча Алтай Республикасында 414 татар көн күрә. 2002 һәм 2010 елгы җанисәп арасында Алтай Республикасында татарлар саны 46 кешегә кимегән. Аз кебек, ләкин татарларның гомум саннары да аз бит. Монда инде шул дөресен әйтсәм бер 50ләп кеше җыелыр. Аларның яртысы хатыны Алтайка, ире Алтайыз, урыслар, алар телне дә белмиләр, нәрсә дә белмиләр. Алар татар дип языламы? Ал балалары? Балалары инде атасының ни белән языла? Киммәсләрме дип? Саны. Кем белә инде белмим. Анысын әйтә алмыйм ки киммәсләрме дип. Шуннан бит инде татар телен дә белмиләр, горф-гадәтләрен дә белмиләр бит инде алар. Алар бит башка нация белән, милләт кешесенә белән яшәгәч, шундыйлары да бар инде, үзенең телен онытмаска тырыша. Шундыйлары да бар. Атнаш никах Алтай татарларының төп проблемасы. Кая карама, күпчелек милләттәшләребез башка халык вәкиле белән гаилә курган. Мондый хәлдә балалар төп халык бу очракта урыс ягына күчә һәм татар саны кими. Все-таки без Алтайский край все-таки живем, это далеко от Татарстаннан, и больше русскоязычность получается. Шул русский белән без алай дип
Biz инде онытмыйбыз үзебезнең татар сүзләребезне. Но балаларыбызга уже кыен өйрәткәле. Аларның дисә, әнисе татар, это русская булса әнисе. Алар уже алар белән урысча сөйлиләр. Оныкларыбызның күпмесе татар, күпмесе? Половинасы татар. Половинасы, 6-сы татар. Быел безнең бер айдан перепись була. Ага. Ничек язылырлар икән оныкларыбыз? Язырлар әти-әниләре. Татар дипме? Да, большинство оныкларым, балаларым да, урыс киявләрем дә больше безне татар национальностьга. Ага, больше, конечно, больше нравится безне. Алтай Республикасында татарларның артуына әллә ни сәбәп юк. Шундый ук хәл күрше Алтай краенда да күзәтелә кебек. 2002 елда монда 9000-га якын татар яшәсә, 2010 елгы җан исәптә 7000-га генә калган. Татарлар саны 2000 тирәсенә кими. Без татар язабыз. Минем хатыным не бар татарларга, кем не белә, ул язды Инстаграмда языгыз татарлар. Крешенләргә и бөтенесенә да. Алтай краендагы татарлар 2000-га кимәгән. Ни өчен? Алар Казанга, Татарстанга китәләр. Алар үләләр. Шулай. И смешанные браки. Я не знаю, как-то же вот переписывать, я не знаю вообще технологию, как ее переписывать, как задают вопросы, но я думаю, что реально татаров, наверное, меньше не стало, как было, так и есть, наверное, просто, может, какие-то здесь есть варианты, как-то записывают, может быть, как-то не так, или я не думаю, что там у нас погибло 2000 татар или уехало отсюда. В принципе, наоборот, сейчас какая-то даже есть политика. Татары, там все больше людей, как бы, вот в татарский центр смотришь, ходят уже не только чистые татары, кто-то полутатары ходят. Алтайда татарлар саны кимемәс дип фаразлый Әнвәр Әминов. Аның сүзләренчә, соңгы вакытта Алтайга яшәргә күчүче татарлар арта. Бу фараз ни дәрәҗәдә тормышка ашар? 15 октябрьдә башланып, 15 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк Россия халык санлылык кампаниясе барысында күрсәтте. Айза Шаймарданов, Татарлар, Алтай. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ижау мәчетләрендә татар теле курслары башланды. Башта тел белән таныштырабыз, татар телен, аның фонетик үзенчәлекләрен аңлатабыз. Галимә җәмәгать эшлеклесе Гөлсифа Бакиева. Әле дә отдельный музей юк Себер татарларыныкы. Амында именно Төмән өлкәсендә 200 мең ашу Себер татарлар яшәй. Символ фильмын төшерүчеләр Ташкентта. Мен уйлыйм, бу Татарстан өчен бик зур тәҗрибә һәм үрнәк. Чөнки бу әле Татарстанда беренче халыкара проект булды. Узган якшәмбедә Ижау мәчетләрендә татар теле курслары башланды. Дәресләр шәһәрнең Үзәк мәчетендә балалар һәм хатын-кызлар, Җәмигъ мәчетендә ир-атлар өчен оештырыла. Туган телендә өйрәнергә теләүчеләр саны елдан-ел арта гына ди укытучылар. Иң мөһиме, яшьләр күпләп килә. Белем бирергә мөмкинлекләр дә бар, методик асбаплар җитәрлек. Татар теле дәресләре турында тулырак киләсе сюжетта. Я хочу научиться разговаривать свободно на татарском языке, чтобы уметь общаться с своими родственниками. Мне кажется, это очень полезно. Балалар һәм хатын-кызлар өчен татар теле курслары Ижауның Үзәк мәчетендә оештырыла. Туган телебезне үзләштерергә теләгән беренче укучылар иртәнге сәгатьтә үк бирегә җыелдылар. Фәүзия Тютина дәресләргә үз оныгы Алинаны алып килгән. Гел татарча сөйләшәм, ул миңа урысча кайтара җавабын. Шуңар күрә татарча өйрәнсен, татарча сөйләшсен дип алып килдем. Укытучылар да дәресләргә йөрүчеләрнең күбесе аңлый, ләкин туган телдә сөйләшә белмидиләр. Мөгаллимнәр укыту методикасын төзегәндә нәкъ менә шуңа басым ясыйлар. Беренче класстан башлап укытам. Анда башына гаилә темасы, мәктәп темасы,
Аннан соң кеше инде менә ничек кешенең төзелеше, аннан соң булачак инде хайваннар темасы, булачак спорт темасы, булачак яз, җәй темалары. Әгәр дә әйбәт өлгерсәләр, өлгерә торган булсак, аны катыландырырга да була. Иратлар өчен татар теле дәресләре Ижауның Җәмигъ мәчетендә оештырыла. Укытучылары Исмәгыйль хәзрәт Шәйхетдинов. Тәҗрибәсе зур. Теләге булганнарны инде 5 елдан артык туган телебезгә өйрәтә ул. Дәресләр һәр сишәмбе көнендә үткәрелә. Инде башта тел белән таныштырабыз, татар телен, аның фонетик үзенчәлекләрен аңлатабыз. Иң беренче аны үзләштермичә, соңыннан башка әйберләрне узу әле иртәрәк дип уйлыйм. Сүз байлыгын азрак арттырабыз инде, сүзләрне ятлаттырабыз. Аннары иң кыска гыйбарәләр төзергә иншалла өйрәтәчәкбез. Иратлар төркемендә яшьләр дә бар. Рөстәм Дияров дәресләргә беренче тапкыр килгән. Теләге татар телендә иркен итеп сөйләшергә өйрәнү. Туган телен белмәвен үзенең зур хатасы дип саный. Давно очень хотел научиться. Все разговаривают у меня в семье, родители, бабушки, дедушки. А не так, что родился там в Удмуртии, татарин, разговаривает по-русски. Ну, неправильно, наверное, мне кажется, это все равно. Республикада милли тәрбия, туган телне саклауга зур игътибар бирелә. Ижауда гына түгел, тиздән татар теле дәресләре Удмуртияның башка районнарында да башланачак. Ижаудан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Ул гомеренең 35 елын үз халкының тарихын өйрәнүгә багышлаган. Төмән өлкәсе авылларына йөзләгән экспедициялар оештырган, дистәләгән фәнни мәкаләләр авторы, 7 китап язган. Россия Фәннәр академиясендә Себер татарлары хакында лекциялар укыган. Себер татарлары тарихы дөнья күләмендә өйрәнелмәгән ди Гөлсифа Бакиева. Галимә җәмәгать эшлеклесе Гөлсифа Бакиева турында тулырак киләсе видео язмада. Гөлсифа Бакиева Тубыл педагогия институтын тәмамлаган, бүген тарих фәннәре кандидаты һәм Томск дәүләт университетының өлкән фәнни хезмәткәре. Себердәге татар авылларына йөзләгән экспедицияләр оештырган шәхес ул. Каждый авылда менә мин йөрим, 100 ашу авылны йөреп чыктым инде бүгенге көнгә. Әйткем киләте, каждый авылда үзләренең әйтемнәре дә бар, йомаклары да бар, бәйтләр дә чыгаратлар кешеләр. Пай менә телебезне күргәсәтте. Тел югалса, югалаты безнең мәдәниятебездә. Эшкәртелгән материаллар төрки халыкларының диалектлар атласына кертеләчәк. Себер татарлары да анда үз урыннарын табачак. Аннан кала тикшеренүләренә нигезләнеп Гөлсифа Бакиева монографияләр, мәкаләләр һәм китаплар яза. Себер татарларының мәкаль һәм әйтемнәре, Себер татарларының исемнәр сүзлеге, Тубыл шәһәрендә яшәүче Себер татарлары кебек хезмәтләре архивлардагы 20 еллык эш нәтиҗәсе. Минеңке менә исследованияларым нинтән? Сельская община, мусульманская общиналар, авылларныңкы, генеалогия, меценатлар турында. Каждый авылда менә булган үзләрнеңке муллалары, аларны гасырым элита дип әйткәле булаты. Ул вакытта алар менә мәчетләрне саклаганнар, алар төзәгәннәр мәчетләрне, мәдрәсәләрне ачканнар, ул кешеләрне искә алып, аларның турында язып. Кем төзегән, кешеләр ни белән шөгыльләнгән, затлы нәсел вәкилләренең исемнәре һәм шәҗәрәсе. Аның коллекциясендә дистәләгән шундый исемнәр һәм фамилияләр. Шәҗәрәләр аша Гөлсифа Бакиева авыллар тарихын өйрәнә. 2020 елда минем чыкты китап, Тобольскида, Себер татарларының тарихы 17 гасырдан башлап, бүгенге көнгә Нимцек яшәгәннәр безнеңке Себер татарлар Тобол турында. Үз туган авылы Түбән Әремҗан хакында китап язган вакытта Гөлсифа Бакиева Бөек Ватан сугышында катнашкан авылдашлары хакындагы мәгълүматларны аерым җыентык итеп туплый. Монда сүрәтләр белән документларны алып без монда чыгардык. Исемнәрне төзәттек. Ник дисәң, база данныкларда, китап память Тюменской областьта, безнеңке татар кешеләрнең исемнәрен
кыйыш ясканнар. Ярым ерте отчестволары да юк, аталарның исемнәре, аталарның язылмаган. Мин аларның исемнәрен табып, архив буенча аларның дөрес исемнәрен язып, менә бу китапка инде чыгардык. Мондый күренешләрне Гөлсифә Бакыева үзенең төп уңышы дип атый һәм тагын шуларның берсе Түбән Әрәмҗанны 2017 елда Иртыш буенда урман промышленности комплексы төзүдән саклап калу. Ул вакытта әлеге яңалыкка бөтен авыл каршы күтәрелә. Табигатьнең чисталыгы мөһимрәк. Табигатьне саклап кала алдык, хәзер мәдәниятебез һәм телебезгә дә яклау кирәк ди алар. Гөлсифә Бакыеваның туганнары арасында да бу темага сөйләшүләр еш алып барыла. Без авылларга йөрибез, материалларны йыябыз. Статьялар ясабыз. Менә археологлар анда монда эшләйдиләр. Бер ниме лаборатория булгалты иш. Сибир татарларның тарихларын, телләрен урангалы. Музей безнең халыкның әле дә менә бүгенге көнгә калганда әле дә отдельный музей юк Сибир татарларның. Бу эшне җирле бөтендөнья татар конгрессы Татарстан Республикасы белән берлектә алып бара. Гөлсифә Бакыева инде яңа экспедицияләр планлаштыра. Түбән Әрәмҗан турындагы китабын тәмамлап килә. Гөлия Садыйкова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Узган елның август айында Татарстан киносы көннәре вакытында Казанда Сөмбел фильмының премьерасы булып узды. Бу Татарстан һәм Үзбәкстан кинематографистлары өчен беренче уртак проект. Үзбәк тамашачысы картинаны бу елның гыйнварында үзбәк телендә караган. Шушы көннәрдә фильм төшерүчеләр командасы, әсәрнең авторы, продюсеры һәм артистлары Ташкентта булып, бирегә оригиналь тавышландырылган фильм алып килде. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребез белән очрашуда оештырылды. Яңа фильмнарның тизерларын күрсәтү, күңелле чәй эчү һәм әлбәттә традицион бүләкләр алмашу, булар барысы да безнең киләсе видеоязмада. Очрашу Татарстан Республикасының Үзбәкстан Республикасындагы вәкиллегендә узды. Кунакларны кино төшерү процессы турында кызыксынып сораштылар. Мин уйлыйм, бу Татарстан өчен бик зур тәҗрибә һәм үрнәк. Чөнки бу әле Татарстанда беренче халыкара проект булды. Без Үзбәкстанда 18 елда 3 ел элек Татарстан киносы көннәре белән килгән идек. Анда без монда яшәгән татарларга Ташкентта, Самарканд һәм Бухара шәһәрләрендә 3 фильм күрсәттек. Мулла фильмы булды, Нигез йорт һәм Халимә фильмы. Әсәрнең үзе турындагы сорауларга китап авторы Зифа ханым Кадырова да җавап биргән иде. Яшьләр арасында ул бик популяр. Аның спектаклендә куйдылар бездә, бик гөрләп, бик матур барды. 3 ел. Конечно, бу якларга китап үзбәк телендә дә чыкса, татар телендә чыгып таралса, яшьләргә минем бер китапны укыган, калганны эзләп алалар. Минем кызны кем уйныйсың дип сорадым да, миңа Үзбәкстандагы татар кызы Сабина диделәр. Мәйтем, кем яшаган? Карчыксын күрсәттеләр. Минем кызга ошаган, чынлыкта. Миңа да ошаган, без аның белән шаш. Килдек, таныштык инде. Беренче көннән без аның белән әни белән кызсыман бергәләшеп, менә шундый мөнәсәбәтләребез булды. Сөмбел ролен башкаручы Үзбәкстанның яшьләр театры актрисасы Сабина Асанова Татарстанда кино төшерү процессынан алган хис кичерешләре һәм җирле гореф-гадәтләргә саклануы белән уртаклашты. Впечатление у меня Татарстана потрясающие. Я очень полюбила эту республику. Хочу отметить открытость и гостеприимность этого народа, потому что со всеми партнерами мы познакомились за день до начала съемок, и насколько они душевные, открытые люди, это не передать словами, за что я им очень благодарна. Очрашу ахырында кунаклар бүләкләр алмашмыйча һәм әлбәттә истәлеккә уртак фотога төшмичә калмадылар. Сәрвиназ Кәримова, Татарлар, Ташкент шәһәре. Бүгенге менә шулар мөхтәрәм милләттәшләребез. Без һәр вакыт сезнең белән элемтәдә. Әгәр дә безгә җиткерәсе хәбәрләрегез булса, адресыбыз экранда. Шулай ук Instagram шелтәрендә һәр тапшыруыбызның ал хәбәрен җиткереп торабыз. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.